Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Ялган сертификатлар Шолда 2 медицина хезмәткәрләренә карата җинаять эше кузгатылды. Шолда уникаль операция уздырдылар. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары ир-атның йөрәгеннән 10 сантиметрлы шишне алган. Бер көн эчендә 3 янгын ут һәлакәтләренең берсендә ир-ат һәлак булды. Моның сәбәбе нидә? Шолда вакцинация турында ялган белешмәләр биргән 2 медицина хезмәткәренә карата җинаять эше кузгатылган. Эшче эшләр министрлыгы мәгълүматларына караганда, шәһәр поликлиникаларының берсендә эшләүче табиблар арадашчылар аша 2000 сум күләмендәге акчага прививка ясамыйча QR-код алырга булышкан. Медицина документларын нигезендә хезмәт урыннан файдаланып, алар әлеге мәгълүматларны базага керткәннәр. Бүгенге көндә Шолда мондый хезмәттән файдаланучы 2 кеше ачыкланган. Алар вакциналаштыру турында сертификатлар сатып алу турында инде күрсәтмәләр биргән. Информация о противоправной схеме была получена оперативниками ОЭБ-ППК УМВД России по городу Набережные Челны в ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий. Полицейские выявили несколько фактов внесения в единую государственную информационную систему здравоохранения недостоверных данных о вакцинации граждан от коронавирусной инфекции. Следственной частью ГСУ МВД по Республике Татарстан по данному факту возбуждено уголовное дело. По признакам преступления предусмотрен частью 2 статьи 272 Уголовного кодекса Российской Федерации «Неправомерный доступ к компьютерной информации». Статистикага килгәндә, соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 267 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолда узган тәүлектә коронавирусның тагын 27 мең яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 16 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 34 455 очрагы билгеле. Аларның 27 223 терелгән, 206-сы узган тәүлектә. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәләре табиблары ир-атның йөрәгеннән 10 сантиметрлы шишне алган. Шише барлыкка килү пациентны планлы тикшерү вакытында ачыклана. Үзе күрсәткәнчә, йөрәктәге 4 камераның берсен тулысынча шиш каплаган. Ул организмга кан килешен тулысынча диярлек каплаган. Ир-ат үзе хәленә карамастан башкаларга ярдәм итүен дәвам итә. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары үзләренең 66 яшьлек пациенты турында нәкъ шулай сөйлиләр. Ул үзе дә табиб, шәһәр шифаханәләренең берсендә терапевт булып эшли. Шолның йөрәк эшчәнлегендә кимчелекләр була. Октябрь аенда аңа план нигезендә үзе ясаганнар һәм аның сәламәтлегендәге табиб булышлары ачыкланган. При его осмотре в одной из камер сердца было выявлено образование больших размеров, которое практически заполняло всю полость левого предсердия и мешало притоку крови к сердцу. Клапанный аппарат при этом был не изменен. Функциональ диагностика бүлеге мөдире Гөлнара Хайретдинова сүзләренә караганда, мондай очраклар элегрәк тә очраган, әмма 10 сантиметрлык зурлыктагы шиш белән ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе белгечләре үзләренең 20 еллык практикасында беренче тапкыр очрашкан. Пациент был прооперирован. Действительно, опухоль была обнаружена в левом предсердии. Технически было сложно, не разделяя саму опухоль, попытаться удалить ее вот в одном конгломерате, в одной капсуле, такая, какая она есть. Табибларның профессиональлеге аркасында озак вакыт дәвамында иткән операция уңышлы уза. Хәзер пациентка тернәкләнергә күп вакыт кирәк булачак. Шуннан соң ул янәдән эшенә әйләнеп кайтачак. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Тик барысында саклап калып булмый. Бер көн эчендә 3 янгын ут һәлакәтләренең берсендә ир-ат һәлак булды. Гадәттән тыш хәл кичке сәгать 9 тулганда 49-нчы комплекста булды. Йортта яшәүчеләр подъездагы ис турында хәбәр итә. Урынга коткаручылар чыга. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Янгын 5 катлы 49-08 йортының 2нче катында булды. Фатирга керү ишеге бикле була. Аны коткаручыларга бензарез ярдәмендә ачарга туры килә. Диван залында ир-ат мәете табыла, ут эзләре йокы бүлмәсендә табылган. Күршеләр сүзләренә караганда, үлгән кеше спиртлы эчемлекләр кулланырга яраткан. Так-то мы его вообще не знали, он сам себе был всегда. Он никогда к нему не приходил никто. Но это там... А выпивать он, видно, выпивал. После инсульта он какой-то такой невменяемый был.
не здоровался. Фотырда янган турында хабар беруші жойланмалар булмаган дип билгеләделәр гадәттән тыш хәлләр министрлыгында. Янган майданы нибары 2 квадрат метрны тәшкил итә. При тушении пожара был обнаружен труп мужчины, собственника квартиры. Предполагаемая причина пожара – неосторожность при курении погибшим. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы статистикасы буенча узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда янганнар саны 1,5 тапкырга арткан. Шуларга куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәүнең мөһимлеге турында искә төшерәләр. Урын җир өстендә тәмәке тартмаска, шырпы һәм тәмәке төпчекләренең теләсә кая ташламаска киңәш ителә. Лилия Гатина, Арина Аразова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Сырауларыңны әзерләп алып келі һәм аларга җавап ал. 17 ноябрь көне 14 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр Роспотребнадзор эшмәкәрләр өчен бердәм ачык ишекләр көне үткәрәчәк. Низаметдинов урамы 14 йорт 3 кат адресы буенча Яр Чаллы территориаль бүлеге белгечләре идарә компетенциясе кысаларында эшмәкәрләргә консультацияләр бирәчәк. Алдан язылу 320544 шулай 320599 телефоннары буенча башкарыла. Киләсе мәгълүмат машина йөртүчеләр игътибарына иртәгә 17 ноябрь көне иртәнге 8-дән 30-дан 10-га кадәр һәм 14 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр җиңүнең 40 еллыгы һәм автозавод проспекты киселешендәге светофор сүндереләчәк. Шулардан юл хәрәкәте кагыйдәләренә таянып эш итү сорала. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы 12-дән 18 яшьлек яшь үсмерләр өчен медиа-контент республика конкурсын башлап җибәрде. Яшь чаллылар конкурста мөстәкыйль рәвештә шул ук 5 кешегә кадәр иҗат төркемнәре составында катнаша ала. Видеороликлар конкурсы 3 номинация буенча узачак: «Я в моменте», «Чили в клубе» или «Челлендж успеха». Конкурста җиңүчеләр кыйммәтле бүләкләр алачак. Конкурста кулланыла торган материаллар Минмол, Тинс, TikTok каналында урнаштырылачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Кадровый центр работы России в рамках решения бизнес-ситуации предоставляет комплекс услуг работодателям при дефиците кадров. Содействие в подборе необходимых работников, ярмарка вакансий, профессиональное обучение работников, консультация по правовым вопросам, проведение собеседований, презентация организации, участие в решении проблем кадрового обеспечения инвестпроектов. На производство комплектующих холодильников и стиральных машин требуются кладовщик, кладовщик-комплектовщик, водитель погрузчика, штамповщик, сборщики. Телефон 8 960 067 85 17.